Республикада санитар чистарту 2 айлығы башланды. Өмәләрдә халыкның активлыгын күтәрү, акцияләрне нәтиҗәле оештыру өчен алдан әзерлек чаралары күрелде. Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы һәм әйләнә-тирә мөхитне саклауның актуаль мәсьәләләренә багышланды. Республика экология һәм табигый ресурслар министрлыгының үзәк территориаль идарәсе җитәкчесе Радик Нәҗметдинов белән өлкән белгеч Нәргизә Галимова санитар 2 айлыкның үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Тыңлаучыларның табигатьне саклауга кагылышлы сорауларына җавап бирделәр. Радик Нәҗметдинов безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Радик Әнвәрович, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртә. Быелгы санитар чистарту 2 айлыгының үзенчәлекләре нәрсәдә? Ул республикабызны экологик чистарту, кирәкмәгән чүп-чардан арыну чаралары булып башкарыла. Шул әйтәсе килә. Аннан соң безнең инде Министерство уздыра 2 весна 2022 була инде быел әйме. Халыкны, балаларны, мәктәп балаларын, балалар бакчаларын кызыксындыру чарасы нигезендә 2 номинациядә уздырыла 2 весна 22. Анда безнең инде катнашалар. Балалар бакчасы, мәктәпләр, предприятие организациялар, семьялар, ишегаллары һәм башка организациялар. Бу инде аның өчен беренче, икенче, өченче урында номинациялар алдынгы урын алганнарга бүләкләү чаралары каралган. Законсыз кар, чүп ташлаучы оешма предприятиеләргә карата нинди чаралар күрелә? Казан шәһәрендә 6 цех эшләп килә, кар җибетү цехы. Бу һава торышын күздә тотып, аерым өстәмә урыннарда карыйбыз. Менә быел әйтәсем килә, Казан шәһәрендә 23 өстәмә урын бирелде. Урамнан ташылган кар туп-туры инде ул снегоплавильный, кар җибетү урыннарына тапшырыла. Ансыннан нәрсәгә дип әйтсәгез, анда бит инде төрле химикатлар, песчано-соляный смесиләр инде сибелгән була. Ул табигатка бик зыянлы. Шунлыктан алар плавильный цехларга, эритү цехларында тапшырылып, анда җибетелеп, водоканалның очной сооруженияларына агызыла. Казан буенча инде, мәсәлән, без 25 административ протокол төзедек. Тәртип бозучыларга каршы. Анда инде физик командислар да бар, юрлица дип әйтәбез инде, должностной кешеләрдә организациялар, предприятиеләр да бар инде, управляющий компаниялар да бар. Уникаль су объектларын саклау Идел елгасын чистарту федераль программасы ничек үтәлә? Атар бистәсендә урнашкан Иловый поля диләр инде, шуна федераль үзәктән аңа моны бюджетта 3,13 миллиард сум акча каралган. Шуның 81% федераль үзәктән бүленеп биреләчәк, 19% инде республика бюджетыннан башкарылачак. Хәзер көндә бу монда эшләр башланды. Бу бик җаваплы эш. Күз алдына китерү өчен әйтәсе килә. Аның периметры гына 6 километр тәшкил итә. Мәйданы инде 100 гектарга якын. Лайшаны Державина авылында су саклагычны, аннан соң Миша буенда ярларны ныгыту процессы бара. Аннан әйтеп килгәнчә, Мамадыш районының Ныкрат елгасы буен ярларын ныгыту каралган. Бу эшләргә инде быел 22 елда да бу эшләр чикләнеп узмаячак. Радик Әнвәрович, әңгәмәгез өчен рәхмәт.